Сәлем, Әмирхан. Әйдә миңа үзең турында сөйләп кит әле. Син үзең кайдан буласың? Мин яшем Азнакайда. Әйе, син мәктәптә укыйсыңмы? Ничәнче? 2нче сыйныф. Әйе, син безнең нинди конкурста катнаштың әле? Нәрсә ясадың әле син? Плакат. Нәрсәләр бар иде анда? Малай. Анда бар иде. Машина бар иде. Юл йөрү кагыйдәләренә багышланган, әйме? Ярар. Син 2нче класста укыйм дидең, әйме? Син берәр нинди спорт төры белән шөгыльләнмисеңме ул? Бассейнга йөрим. Бассейнга йөрисең. Берәр нинди ярышларда катнашканың бармы соң йөзү буенча? Юкмы әле? Булыр әле, әйме? Син китаплар укыйсыңмы соң? Нинди китап укыгың бар? Красная книга, энциклопедия. Ойса син күп беләсең инде, әйме?